Күчтүн телевидениесин карайсыз. Эфирде бизде конакта сахифасы. Бүгүн биздин конакларыбыз Татар кызы бәйгесинде жеңүү яулаган райондашларыбыз Регина Шайгаданова һәм Язилә Әхлиуллина булар. Хәерле кич кызлар. Хәерле кич. Татар кызы бәйгесенә ничек эләктегез? Татар кызы бәйгесе турында сөйләшәбез икән инде, шуннан башлыйк әле сүзне. Гомумән Татар кызы бәйгесе турында минем ишеткәнем бар иде. Ләкин бер кайчан да катнашып карарга кирәк дигән фикер туганы юк иде. Ни өчендер? Бу апрельләр уртасында Уникс концертлар залында бара иде созвездие улуздыкның сайлап алу турлары. Мин шул көн туры килде. Мине укырга җибәрделәр, ә ул уку йорты минем Уникс кырыенда. Мин шунда кирдем. Менә шундый сәхнәдә катнашучы егет-кызларны күргәчтен, мин шундый бер теге күңелдән ничектер күңелләрне дулкынландырып алды. Тагын бер сәхнәгә чыгарга иде дигән шундый уй туды. Чөнки мин бер күп еллар мин созвездие улуздык фестивалендә катнашып килдем. Ә хәзер теге яшь чыккачтан катнаша алмыйм. Шундый уй туды да мин чыгып киттем. Аннан соң кич белән утырам. Социаль челтәрдә күреп алдым, Мөслимдә сайлап алу туры үтә икәнен. 30 апрель иде ул. Мөслимнән шалтыраттылар. Регина, әйдә катнаша әле, синнән дә әйбәтрәк кеше булмас, катнашып кара әле дип. Мин моны укып чыктым кагыйдәләрен. Ярар, теге сәхнәгә чыгу теләге дә һаман теге кытыклап тора бит инде. Ярар, катнашып карыйм дип, гаризаны тутырып, фотоларны җыеп, бүтәнәйне туплап җибәрдем. Аннан соң Мөслимдә сайлап алу турында инде катнаштым. Язилә, син Мөслимдә узган зона турында күренмәдең. Син барып чыктың конкурска. Мин дә Татар кызы конкурсы турында күптәннән беләм, күптәннән кызыксына идем. 2021 елда мин яз гүзәле конкурсында катнаштым һәм шулай ук яз гүзәле белән Татар кызы конкурсы дирекциясе алар бик дустату үзара аралашып эшлиләр иде. Һәм алардан мин хыялланып шундый кызыгып калдым. Катнашырга шундый теләгем барлыкка килде. Һәм инде мине Казанда булган сайлап алу турында гариза бирдем. Конкурс бик озак барды кебек. Нинди тәэсирләр калдырды? Нык борчылдыгызмы? Дулкынландыгызмы? Дулкынлану борчылу булды инде. Мин сайлап алу турында әзерләндем. Минем анда вакыт бик күп түгел иде. Анда теге үзеңә визиткада эшләргә кирәк, иҗади номерда уйларга кирәк. Башта башка төрдә ничек итеп визиткада үз-үзеңне тәкъдим итәсең инде. Үз-үзеңне ничек тәкъдим итәргә, нәрсәләр уйлап табарга, иҗади номерга нинди номер белән чыгарга, шигырь сөйләргәме, җырларгамы, шигырь укысам, нинди шигырь укырга, бөтенесе шул башта шулар. Бер вакыт инде теге башка фикер дә килеп була, кирәкмисең бу миңа дип, аз юк инде Регина, ала ярамый уйларга дип, яңадан эзләнә башлыйсың. Менә шундый бер вакыт минем булды эзләнү, уйлану, аннан соң әзерлек һәм менә сайлап алу туры көнне анда Мөслимдә үтте бит инде. Мөслимдә теге зал тутырып укытучылар, бүтән таныш белеш, бүтәнесе килгән һәм мин шунда аңладым, нинди миндә җаваплылык. Әйтәм, шигырьне онытмасам ярар, сүзләрне онытмасам ярар дип дулкынландым. Шуны әйтәм, менә Мөслим сайлап алу турында ярым финалга караганда мин Мөслимдә ныгырак борчылдым, чөнки бүтәнесе сине белә, бүтәнесе синең белән таныш, бүтәнесе сиңа ышана. Һәм бүтәнесендә ышанычын аклыйсы килә. Шуңа мин менә Мөслимдә бик каты борчылган идем. Хәзер дә хәтерлим әле сәхнә артында аяклар дир-дир килә, куллар дир-дир килә. Менә шундый нык борчылу бар иде. Минем хыялым иде пирамидада чыгыш ясау. Зур хыялым иде. Һәм менә ул көнне мин гомумән борчылмадым. Бу гомумән минем сәхнәгә чыгып, аның тәмен тоеп, менә шушы концертның бүтән тәмен тоеп, рәхәтләнеп чыгыш ясыйсы килде. Язилә, синдә нинди хисләр калдырды? Мин дә борчылдым, бик каты борчылдым. Шунап торып, яхшы чыгыш ясыйсы килә. Менә яхшы чыгыш ясауны менә кайсы җырны сайларга, нинди күлмәкне кияргә, менә аны алдан берничек тә белеп булмый. Аннары минем иң борчылганы, мин белә идем, без менә визиткаларда, дефиледа, финалда инде пирамидада озын күлмәкләрдән, шлейфлы озын күлмәкләрдән чыгасыбызны мин белә идем. Минем иң курыкканы шул шпилькалы туфли белән сәхнәгә берәр җиргә абынып егылып, күлмәк төрттереп калып егылган иң курыкканым шул иде. Күлмәккә басмаска. Әле анда без репетиция вакытында чыгабыз, анда пирамид сәхнәсе ул үзе бик тар һәм анда ике бар.
баскыч, пьедестал дип атала инде. Без хәзер бик хәтәр шул күлмәкләр белән чыгып киттек. Анда ниләр скрепкалар чыгып тора иде. Мин 2 адым атладым, минем күлмәк эләкте, тартам, әле ул кыйбатлы күлмәкләр, аларны әле теге саклап кына кияргә кирәк, эләкте, бөтен кызныкы эләгә. Аннан соң сәхнәдә ниләр бар иде анда, әйме? Тишекләр, анда шпилькалар, теге ничкә шпилькалар кысыла. Без анда бик каты борчылдык инде менә. Шул конкурста иң авыр бәйге, нинди бәйге булып истә калган? Иң авыр сезнең өчен иң борчылдырганы, иң башкарып чыгалырмын микән дип иң курыкканы булдымы шундый бәйге? Анда сез аш-суга да әзерлекне күрсәттегез, столыгызны, шул ук киемнәрне тәкъдим иттегез, үзегезне дә тәкъдим иттегез, сорауларга да җавап бирдегез. Минем өчен интеллектуаль этап авыррак булгандыр, чөнки менә иң беренче сайлап алу турында, зона этабында, анда син белмисең, сиңа нинди сораулар бирәләр. Сораулар төрле. Гомумән теге татар гореф-гадәтләре буенча, милли киемнәр буенча бирәләрме, күренекле татар ханымнары турында бирәләрме. Анда теге темалар ниләр юк иде, нәрсәгә әзерләнергә белмисең. Шуңа менә минем өчен интеллектуаль тур шундый үзрәк авыррак. Сиңа Язилә. Миңа да иң авыры, иң җаваплысы ул да булса интеллектуаль этап иде, тик финалдагысы. Финалдагы интеллектуаль этапка безнең шундый биргәннәр иде. Без үзебезнең туган яктан чыккан, мөселман чыккан күренекле хатын-кыз турында проект эшләргә тиеш идек. Галим Дания Захидуллина турында яздым. Шул галимәт турында мәгълүмат туплау, аны дөрес итеп, шундый кыска гына 3-5 минутлык форматта шул галимнең шәхесен ачып күрсәтү, ул менә җитди сынау, ул менә аны сәләт кирәк, аны уйлап бетерергә кирәк, һәм ул безнең финалның уртасындарак булды менә шул. Бер атна буе ул барыбер өстә ниндидер йөк булып торды. Менә эшләп бетерәсе бар, шул эшне диеп борчылып, әлеге эшне тапшыргачтан тотышкан кебек булган. Көне шундый җиңеллек иде. Мин Шәмсия Җиһангированы, шагыйрә Шәмсия Җиһангированы сайлаган идем. Мин Шәмсия апаның номерларын алып, аның белән сөйләшеп, аңа кунакка барып, аның белән интервьюлар төшердем. Менә анысы да бер яктан шулай җаваплы, миңа аны дөрес итеп, матур итеп тәкъдим итәргә кирәк. Бөтен яклап ачарга кирәк, чөнки ул бик күп кырлы шәхес. Кызлар менә шул конкурска әзерләнгәндә сезнең билгеле бер кешегез, билгеле бер шәхескә мөрәҗәгать итмәдегезме? Киңәш сорап, ярдәм сорап, трек булуын сорап. Конкурс бит инде зур конкурс, бөтен республика алдында чыгыш ясыйсы. Әллә үзегезгә генә таяндыгызмы? Күбесенчә үзебезгә инде, ләкин минем дус кызым, без аның белән бергә яшибез. Ул бик иҗади. Ул TMTV каналында редактор булып эшли. Редактор да, режиссер да ул. Ул миңа бик нык булышты, Лениза Мухаметова. Ул миңа бик зур ярдәм күрсәтте. Менә бу иң беренче зона этабына, Мөслимдәге зона этабына әзерләнгәндә дә мин аның белән киңәшләштем. Менә булай итсәк ничек була, менә булай итсәк ничек була дип. Ул без аңар белән съемкалар оештырдык. Ул теге мине видеога төшерде. Шулай һәм концерт көнне дә ул сәхнә артында минем белән иде. Миңа булышып, шулай миңа нык зур ярдәм күрсәтте. Конкурска әзерләнгән вакытта да һәм менә шу финал концерты вакытында мин бик зур рәхмәтлемен аңа. Язилә, сиңа булышучы булдымы? Әйе, миңа да булышучылар булды. Миңа калса, һәрбер кызның артында ниндидер бер зур команда бар. Бу барыбер әти-әни, туганнар, укытучылар. Менә шулай ук галим турында да миңа мәгълүмат кирәк иде. Мин инде монда Мөслимгә шалтыратып, Мөслим китапханәсенә шалтыратып, миңа Мөслимнән Дания Захидуллина турында мәгълүмат булган китапларны җыеп алып килделәр, зәңгәршәлек куярга килделәр Казанга. Шунда алып барганнар иде. Аннарысы минем дә күрше кызым, дус кызым Инзиләм бар. Ул да миңа шулай күлмәкләрне әзерләшеп, менә без бит инде бер атна буе гостиницада яшәдек. Шул вакытта нәрсәдер кирәк булса, ул эзләп табып, безнең анда нәрсәләр эзләп йөрергә, инде гостиницадан чыгып, айрылып шәхси вакыт юк иде анда. Юк иде. Менә мәсәлән анда күлмәкләрне юып китерергә, анда нәрсә нинди дә булса шундый
оештыру өлешен эшләргә миңа инде шулай ук күрше кызым Инзиләм булышты. Шулай ук интеллектуаль этапка әзерләнгәндә безгә Илмира Василова, татар теле һәм әдәбияты укытучыбыз, иң яраткан укытучыбыз, безнең аңа рәхмәтләребез бик зур. Финал көне буран иде, шундый бозлавык. Әниләр минем шу 2 сәгатьлек концерт өчен Мөслимнән килделәр, концертны карадылар һәм кире кайтып киттеләр. Менә мин аларга шундый әйткәнем, әйтәм, килмәгез, бары һава торышы начар, юллар начар, килмәгез дигән, алар бары килеп, шу 2 сәгатьлек концерт өчен минем өчен җан атар өчен, мине поддержать итәр өчен алар килделәр. Менә ансы минем өчен бик шундый күңелемә шундый рәхәт булды. Шул бер конкурста 2 мөслим кызы булуда барыбер бер-берегезгә терәк булгансыздыр, җиңеллек биргәндер. Анда аптырыйлар иде, ничек сез Мөслимнән икәүсең дип. Конкурсның һәр бер этабында берничә кием алыштырганыгызны күреп тордык. Алар барысы да милли костюмнарны каян алдыгыз? Ничек акча җиткердегез ул киемнәргә? Костюмнарны Аллага шөкер монда Мөслимдә дә булыштылар, мәдәният йортында да күлмәкләр биреп тордылар. Шулай ук лицей мәктәбендә үзләре теккән күлмәкләр, калфаклар, алар миңа ярдәм иттеләр. Алардан алып тордым күлмәкләрне. Шулай ук прокатка да Казанда аларга туры килде, кайсындыр тектерергә дә туры килде. Финалга безгә күпчелек костюмнарны Казан бию төркеменең костюмнарын бирделәр безгә. Һәм шулай ук шушы татар кызының күлмәкләрен безгә Чиләбе өлкәсеннән алып килгәннәр иде. Һәм форсаттан файдаланып, мин инде үземә шундый милли бизәкле булган күлмәк тектердем. Татар кызы нинди булырга тиеш? Сез ничек уйлыйсыз? Татар кызы гомумән минем өчен ул үз заманына туры килергә тиеш. Чөнки 18-нче гасыр, 19-нче гасыр, 20-нче, 21-нче ал һәр дәвернең үзенең нинди дә булса кануннары, үзенең нинди дә булса таләпләре бар. Һәм ул заманына туры килеп торырга тиеш дип уйлыйм. Шул ук вакытта ул белемле булырга тиеш, белемле, аннан соң тәрбияле, үзенең максатларына ирешүчән, бик тә үз-үзенә таләпчән. Әлбәттә, татар телен яхшы белергә тиеш, әлбәттә ул татарларга хас гореф-гадәтләр буенча яшәргә тиеш. Теге барысын да аның белеп бетереп булмый, әмма төп гореф-гадәтләрне әлбәттә ул белергә тиеш һәм үзенең балаларын киләчәктә шулай ук шушы гореф-гадәтләр буенча тәрбияләргә тиеш дип уйлыйм. Әлбәттә, ул зауыклы, үзенә туры килә торган киемнәр киеп, һәм ул һәр вакыт үзен, минемчә, мин уйлыйм инде, ул үзенең татар кызы икәнлегеннән оялмыйча һәм киресенчә горурланып, һәм кайда гына булса да, нинди генә кешеләр белән сөйләшсә дә, нинди генә илдә булса да, ул үзен татар кызы итеп күрсәтергә тиеш. Һәм бары тик яхшы яклардан гына. Минемчә шул. Мин дә Регинаның һәр сүзе белән килешәм. Шулай ук татар кызы замана белән бергә атларга тиеш, һәм шулай ук ул үзенең милләтенә тугры калган, үзенең милләтен хөрмәт иткән, яраткан, кайда булса да мин татар дип горурланып әйтә алган. Традицияләрне дә көнкүрештә дә саклап алып бара алган, үз үстендә эшли торган, бар яклап камилләшә торган, уңган кыз булырга тиеш. Бездә гомумән конкурстан соң хәзер калды инде иң тырыш, иң уңган кызлар Мөслимдә яши дигән фикер. Мөслимгә еш кайтасызмы? Кайчан вакытым бар, һәр вакыт кайтырга тырышам, чөнки мин Мөслимне бик яратам. Мөслимдә шундый минем өчен рәхәт, шәһәрнең нинән ыгы-зыгысыннан ял итәм. Менә гомумән монда кайткачтын, әле мин күбрәк авылга кайтырга яратам. Мин үзем бик күп вакыт Мәләтамак авылында яшәдем. Без күптән түгел генә Мөслимнең үзенә күчтек. Мәләтамакка кайткачтын шундый тыныч, миңа шундый рәхәт. Мин дә җай чыккан саен Мөслимгә кайтам. Бигрәк тә сентябрь, май айларында авылда эш күп бит инде менә. Шундый бөтен җаным тәнем белән атлап торам инде. Менә кыш көне инде, хәзер юллар начараю сәбәпле инде, буран, шуңа бозлавык, шуңа сирәгрәк кайтыла инде. Язилә, син бүгенге көндә укыйсың медицина университетында дип беләбез, соңгы курс ялгышмасак. Киләчәктә тормышыңны Мөслим белән бәйләргәме исәп? Әлбәттә, теләкләрем, уйларым Мөслимгә кайту турында. Мин Казан әйбәт шәһәр, тик шәһәр тормышы минем өчен түгел.
Минем Мөслимгә кайтасым килә инде. Ничек барып чыгар? Менә Регина безнең икътисад министрлыгында эшли дип беләбез. Конкурска әзерләнгәндә берегезнең диплом алу елы бик тыгыз чагыз һәм бик киеренке. Икенчегез министрлыкта эшли. Ничек җитештегез дә һәм укыйдысың да менә әле. Менә миңа Шәмсия апа бик матур дип әйткән иде. Теләгән чарасын табар, теләмәгән ничек дип әйткән сәбәбен табар. Әйе. Шуңа менә мин бик килешәм аның сүзләре белән. Теләгән вакытта ул һәр вакыт аның вакытын да табасың, җае да чыга аның. Менә миндә теге мин ул вакыт шундый авыр вакыт туры килгән идем, чөнки мин бүлектә бер үзем идем. Сәгать 7-гә 8-гә кадәр эшлим, аннан соң кайтып шигырь ятлыйм, тегесен видеоларны ясыйм, тегесе монсы. Минем сессия вакытына туры килгән җәй көне, шушы ярым финал вакыты экзаменнарны яңадан да биреп була, бәйге яңадан булмаячак дидем дә, шуңа киттем дә бардым мин. Безнең бүлектә беркем дә калмады, бер бүлек начальница гына калды. Мин шундый курыккан идем, мине чакырып алырлар дип. Шундый курыккан идем, борчылган идем, ләкин минем шундый яхшы начальницам, ул миңа: "Регина, син бәйгеңдә катнашасың, син безнең молодец. Менә катнаш, яңадан килерсең дә эшләреңне эшләп бетерерсең", диде ул миңа. Шуңа эштән дә мине борчучы булмады. Сайлап алу турлары минем дә сессия белән туры килде. Әле хәзер дә хәтерлим. Безнең менә шу сайлап алу көне булды микән? Ярым финал көне булды микән? Сайлап алу көне булды. Сәйдәштә булды бу безнең. Хәтерлим мин шул көнне онкогинекологиядә минем зачет иде. Ярый онлайн иде хәзер. Безнең бит инде анда беренче иҗади номер, аннарсын интеллектуаль этап, аннарсын тагын нәрсәгәдер чыгып керәбез инде шулай сәхнәгә. Шул визитка белән иҗади номер арасында мин менә шулай онкогинекологиядан зачет биреп утырган идем онлайн. Конкурс вакытында кызыклы мизгелләр, ниндидер көлкеле мизгелләр, менә бүген дә искә ала торган моментлар булмадымы? Минем өчен иң истә калганы, миңа Казакстан телевидениесенә чыгарга тәкъдим ясадылар. Аларга Zoom аша кушылып, татар халкына хас милли киемнәр турында сөйләргә кирәк иде татар телендә. Һәм без ул көнне репетициядә кушып куйдым телефоннан бит инде үзем милли киемнән. Һәм миңа әйтәләр: "Телефоныгызны бер җиргә куйыгыз әле, селкенә", дип. Хәзер мин уйлыйм, анда теге репетиция бүлмәсе, анда киемнәр, анда теге бөтен әйбер, анда костюмнар, кассета су. Шул суларны менә бит иеп куйдым. Аны бер 3 рәт анда телефонны куйдым. Шулай утырам, тегендә кызлар керәләр, миңа карап куялар. Әйбәт кенә сөйли башладым, сөйләдем. И бер мәлне бер авый керде дә, шопырдатып кранны ачты да чилеккә су тутыра башлады. Мен әйтәм, тегендә ишетелә, мин тавышын сүндереп куйдым да: "Регина, вас не слышно", диләр инде тегеннән, казаклар инде. Мин тегендә тырышкан булам инде, теге нәрсәдер сөйләгән булам, минем шундый теге техник сәбәпләр аркасында теге ишетелми дип инде. Теге абыйга әйтәм: "Можно побыстрее", дим инде. Соңыннан бер сорау бирәләр, аңламыйм. Казак телендә бирәләр, алдагы сорауларын аңлыйдым, татар теленә бераз ошаган казак теле. Русча сөйләшә башладым, әйтәм: "Извините, я в этом не понимаю вас", дим инде. "Ладно, Регина, спасибо вам", диделәр дә сүндереп куйдылар. Ашаулар туган авылым ресторанында иде. Шулай итеп соңгы кичке ашларның берсе, җомга көне инде бу. Һәм килеп керә гармунчы. Без бит инде бөтенебез иҗади кызлар, бөтенебез шундый җырга, моңга гашык, бөтенебез җырлый белә торган. Юк инде гармунчы без белә торган җырларны уйный башлады. Без тотындык кушып җырларга. Гармунчы без җырлаганга ул тагын илһамланып китеп уйный. Ул кызып китеп уйный. Без тагын кызайтып җырлыйбыз. Отырган кешеләр безгә күтәрелеп, телефоннар төшереп, карап утырып, без инде үзебез җырлап торабыз, инде үзебез куып чыгармабыз дип уйлап торабыз. Буш вакытларыгыз буламы, кызлар? Һәм буш вакытны ничек үткәрәсез? Яраткан шөгылегез бардыр бәлки. Китаплар укырга яратам, психологик, әдәби китаплар укыйм. Шулай ук театрларга йөрергә бик яратам. Минем эш урыны Галиаскар Камал исемендәге театрның янында гына. Шуңа кайбер көнне эштән соң өйгә кайтасы килми, кирип карыйм да афишадан берәр спектакль булса, керәм дә карап ял итеп чыгам. Бик илһамлансам, мин балалар ризыклар, тортлар, төрле шундый десертлар пешерергә яратам инде. Буш вакыт булган саен авылга кайтырга тырышам. Берәр җиргә җырларга чакырам, кимнәр берәр конкурс шунда җырлап йөргән булам инде. Аннары шуңа миндә психология буенча китаплар укырга
олимпиадаларда. Sizin okutkan okutuşlar sizin mektepte okuyan şırda okuyundu türlü fen belgelerinde katnaşuğuğuzunu bilgilep ötті. Nindi fenlerde, nindi belgelerde katnaşaydınız. Hem bu sizge gümümen hazırgı turmuşuğuzda yardım etti mi? Fen olimpiadalarında men Müslüm gimnaziyasına kelişten gene respublika ko'lam etaplarda qatnaşa başladım. Bulay avul maktabında оқығанда шулай türlü бәйгеләрдә qatnaşырга туры килә иде. Ләкин ничектер Müslüm gimnaziyasына kelişten mümkünlükler күбрәк ачылды дип әйтә алам. Мин татар теле, татар әдәбияты фәннәреннән, шулай ук хукук, җәмгыять белеме, тарих фәннәреннән олимпиадаларда катнаша идем. Иң истә калганы без Язилә белән бергә татар әдәбиятыннан олимпиадага бардык. Аннан соң безне шул ук Эльмира Василовна алып чыгып китте Казанга. Без анда олимпиадага баргачтан без Казанда читтәрәк яши идек. Ул безне Казанга алып китте. Казанда йөрдек, татар бистәсендә йөрдек без анда, әйме? Казанда йөрдек, кайттык та кичке 8-ми, 9-мы олимпиадага әзерләнә башладык. Теге укыйбыз инде, укыган булабыз. Икебез дә без призер булган, икебез дә призер булдык. Шунда хәзердә истә Müslümгә җырлый кайткан идек. Машина белән алып кайталар иде. Олимпиадаларга күп йөрдем. Район күләм мен математика, химия, биология фәннәреннән, экология фәннәреннән мин җиңүче булып чыга идем. Һәм инде республика күләм этапта без Регина белән татар теле әдәбиятыннан без 2 ел рәттән призер булдык. Мин татар теленнән мин 9-нчы сыйныфта призер булган идем. Һәм инде экологиядан мин 2 ел рәттән республика күләм олимпиадада призер булдым. Шуны әйтәсем килә, менә безнең шушы татар теле һәм әдәбияты олимпиадаларына әзерләнгән белемнәр, алар безгә ярдәм итте. Чөнки бу конкурста шулай ук тел белеме, әдәбият белеме, тарих белеме бик мөһим урынны яулап тора. Әгәр дә син телне, әдәбиятны, тарихны белмисең икән, бу конкурста сиңа монда урын юк. Менә шул Гаяз Исхакыйларны белү, тарих менә бер 20-нче гасыр әдәбиятын белү безгә бик нык ярдәм итте. Менә шул кичкенәдән чыныгып үсү төрле конкурсларда катнашып, сәхнәгә чыгып җырлап үскән кыз бит инде син дә Язилә. Менә күпмедер ярдәм иттеме сәхнәгә чыкканда? Әлбәттә, барыбер менә ул бәйгеләрдә, конкурсларда катнашып килү, ул бары ничектер үзеңдә сәхнә культурасын тәрбияли ул. Бары син беләсең ничек сәхнәгә чыгарга ярый, нәрсә анда эшләргә ярый, нәрсә ярамый. Шуңа ул әлбәттә бик зур ярдәм күрсәтте. Һәм шулай үзеңне дулкынландыра. Син теге сәхнәгә чыкканың бар, ул үзеңдә дулкынлану, борчылу хиссен җиңәргә ярдәм итә. Сезнең белән сөйләшү шундый рәхәт, кызлар, әмма яшьтәшләрегезгә, бүгенге яшьләргә сез нинди киңәш бирер идегез? Татар кызлары буларак, татар кызы бәйгесе җиңүчеләре буларак, Müslüm кызлары буларак. Тормышта нинди дә булса максатлар белән яшәргә. Һәм һәр вакыт үзеңнең максатларыңа ирешергә, һәм үзең күңелеңә нәрсә якын, шуның белән шөгыльләнергә. Сиңа нәрсә ошый, һәм бер шөгыль икенчесенә берничек тә кымаучауламый, киртә булмый. Мәсәлән, мин үзем икътисад министрлыгында эшлим, мин икътисадчы, ләкин шул вакытта мин төрле бәйгеләрдә дә катнашырга тырышам, иҗатны ташламаска тырышам. Шуңа күрә һәр вакыт иң мөһиме үзегезгә, дип әйтим инде, үзегезгә ошаган өлкәне сайлап алырга һәм бер кайчан да эзләнүдән курыкмаска. Теге бер әйбергә тотындым, мин аны азагына кадәр эшләп бетерергә тиеш, ул миңа ошамый, ул минем күңелемә ятмый, миңа рәхәт түгел, ләкин теге бар бит инде ул юношеский максимализм да диләр. Мин аны башладым, мин аны бетерергә тиеш. Андай кагыйдә юк ул. Теге эзләнегез, һәр вакыт үзегезгә якын өлкәне эзләргә тырышыгыз һәм шул вакытта белем алырга кирәк. Теге хәзер бик күп төрле әңгәмәләр бара, югары белем кирәк түгел. Барыбер менә мин үземнән чыгып әйтәм, мин 4 ел бакалаврда укып чыктым, һәм ул белемнәр миңа хәзер эшемдә дә кирәк, һәм ул тормышта да кирәк. Шуңа күрә белем алыгыз, максатларыгызга ирешегез һәм һәр вакыт менә татар кызы буларак, һәр вакыт үзегезне яхшы яктан гына күрсәтергә тырышыгыз. Һәр вакыт үз-үзең өстендә эшләргә кирәк. Чөнки барыбер минемчә тормышта
иң мөһим кеше, үзеңнең тормышында иң мөһим кеше ул син үзең. Син үзең өстендә эшләмәсәң, син үзеңнең максатларыңа ирешмәсәң, тик әни теләде, әти теләде, менә күрше әйткән иде дип түгел, ә үзең нәрсә телисең. Йөргән таш шомара диләр. Актив булырга. Менә без Регина белән кичкенәдән актив идек. Отчет концертлары белән, музыкаль концертлары белән. Һәм ул кичкенәдән менә барды. Кичкенә генә сәхнәдән бөтенесе башланды. Кичкенә генә бер чыгып җыр-җырлаудан, кичкенә генә бер биюдән. Һәм ул беләсез менә адым сайын адым, баскыч сайын баскыч, һәм инде без пирамида сәхнәсендә татар кызлары. Курыкмаска киңәш итәм. Ул курку һәр кешедә дә бар. Менә барып чыкмаса нишләрмен, оятка калырмын дигән. Мәскәүдә бер көн дә төзелмәгән, шуңа күрә һәрбер уңыш артында бик зур җиңелүләр дә бар, бик зур хаталар да бар, ялгышлар да бар, бик күп күз яшьләре, бик күп шундый икеләнүләр. Шулай да барып чыга, ул тырышкан табар, барыбер барып чыга. Күңел яшьләр, развлекаловлар яратам диләр. Күңелсез мөслим. Мөслим күңелсез диләр. Кая барасың инде монда? Барлар юк монда, менә шундый. Хәзер аяк акылдан уйлап карасаң, менә бу бит инде күңел ачулар, развлекаловлар, алар кешене нәрсәгә китерәсең? Алма пеш, авызыма төш дип көтеп яту түгел, ә ул менә үзең менә бу дөньяга син нәрсәдә булса үзеңнән файда китерергә тиеш, син үзең нәрсәдә булса эшләргә тиеш. Анда туктале монда мөслимгә мин кайтылган да, сәл артында телефонда утырганга аяна 100 мең акча түләп эшләтергән эшне табып куйсыннар әле дип утыру түгел. Һәр кеше үзеннән нинди дә булса тырышлык кертергә тиеш. Һәр кеше тырыш булырга тиеш. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, кызлар, уңышлар телибез сезгә. Җиңүләрегез дәвамлы булсын. Татар кызы булуыгыз белән горурланып, һәм мөслимебезнең горурлыгы булып яшәргә язсын сезгә. Бүген бездә кунакта Татарстанның иң уңган, иң тырыш кызлары Язилә Әгълиуллина белән Регина Шәйгәрдәнова булды. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.